Айша, сәлем. Сәлем. Кайфлар ничек? Әйбәт. Сиңа ничә яшь? Миңа 8 яшь. Исәнме, Кәрим? Исәнмесез? Кайфлар ничек? Әйбәт. Башлыйбызмы? Әйе. Әйдә, тиеп қара. Жәнлек мәллә ул? Ул селкенми. Селкенми? Нәрсә бу? Нәрсәгә охшаган? Уенчык чәчәк. Уенчык чәчәк. Бөтен җирдә уенчык чәчәкме? Ой. Ага. Нәрсә икән ул? Синең байберне күргәнең бармы? Белми. Иснәп тә караган икән кулларыңны. Исе бармы? Әйе. Белем. Нәрсә бу? Бахырсы. Бу духи. Дөрес. Бу духи. Дөрес. Бу хушбуй, исле май. Нәрсә икән? Ул бит уртада. Ул тиеп кара, эзләп кара, уртада микән? Сак бул. Әйдә. Әкрен генә. Ошаган кантелга. Гантелга ошаган. Юк, белем. Бу бит кубок. Кубок. Авырмы ул? Нәрсәгә ошаган? Бу ошаган стаканга. Стаканга ошаган. Синең җавабың стакан? Әйдә чыгып кара әле. Нәрсә бу? Кубок. Кубок. Тагын нәрсә икән белик әле? Киләсе әйбердән. Әкрен генә. Опа! Хәзер тавасы була инде эзләп. Әкрен генә. Нәрсә бу? Нәрсә бу? Мин белмим, ләкин бу минем яткан уен кралы. Ага, нәрсә ул? Курай. Афарин, белдең. Синең байберне күргән бармы? Бу ошаган курайга. Курай, дөрес, җавабың дөрес. Эзләп кара әле. Әйдә. Татып кара. Коркма. Ул сине иснәп кенә алды. Әкрен генә. Нәрсә икән бу? Бу виноградка ошаган. Виноградка ошаган. Әйдә. Ага, нәрсә? Шиметеп алдым әллә? Юкмы? Бу ошарга ошаган әйбер. Ага, әйдә ал. Нәрсә бу? Бу ризык. Ризык. Нәрсәгә ошаган? Нинди ризык? Ниндидер җимешкә. Җимеш. Нинди җимеш? Ничә уйлыйсың? Минемчә, бу кечкенә слива. Слива, афарин. Синең җавабың виноградмы? Әйе. Әйдә чыгып кара әле. Нәрсә бу? Бу Бу слива. слива.